Якын көннәрдә бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге Җәлил укулары 3-нче халыкара әдәби бәйгесенең Башкортстан зонасы 2-нче турга үткән конкурсатларның эшләрен бәяләүне оештырды. Жюри рәисе Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Мәхмүд Фатихов. Сөйләүче, башкаручы кеше бу очракта артист булып кына түгел, үзе оператор да, үзе музыка сайлаучы да, костюмларын да уйларга тиеш. Нинди фонда эшли ул? Шушы яклап та фантазиялар эшләде безнең катнашучыларыбызның. Алар үзләрен бер юлы бер ничә рольдә сынап карадылар. Эшләрне сайлауда жюри әгъзалары Лилия Сәгъидуллина, Нурлан Ганиев, Альбина Халиуллина, Альфред Дәүләтшин катнаштылар. Сүз дә юк. Бүгенге вазгыят һәм бүгенге тел, милләт кысаларында шушы катнашучыларның Җәлилгә булган игътибары, Җәлилнең рухи мирасын, әдәби мирасын буыннан буынга тапшырып килүе ул әлбәттә миңа калса шатлыклы вакыйга. Һәм моның өчен без төшерәттә катнашучыларга рәхмәтле булырга тиешбез. Күңелгә тигән әйбер ул балаларның сөйләме. Орфоэпик нормалар күзлегеннән, интонацион нормаларның бозылу күзлегеннән, текстка тулысынча кирип бетә алмаулары, чөнки алар текстның мәгънәсен, ишке катламнарын аңлап бетмәүләре, формаль рәвештә укулар күзгә бәрелә. Текстны аңлау өчен телне бик яхшы белергә кирәк. Безнең бүгенге бәйгедә без билгеләгән җиңүче дип тапкан конкурсантларыбыз халыкара дәрәҗәдә дә сынатмаслар дип уйлыйбыз. Җәлил укулары фронтовик язучылар тормышы һәм иҗаты белән кызыксынган шигърият сөючеләр арасында үткәрелгән халыкара әдәби бәйге.